Хайырлы кеш, НТР каналда яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Каһарман якташларыбызның туып үскән авылларына сәяхәт. Батырлар юлы булып автоматы йөреше оештырылды. Хушлашу мәрәсиме Түбән Каманың мактаулы гражданины Рафаэль Глянцны соңгы юлга озаттылар. Коры үлән һәм чүп яндыру тыела. Түбән Камада 11 майга кадәр янгын куркынычсызлыгы режимы гамәлдә. Укуда да, иҗатта да алдынгылар. Студентлар язы фестиваленең җиңүчеләре билгеле. Тарихи вакыйга Түбән Кама районының Майская Горка авылы мәчетенә нигез ташы салынды. 9 майга санаулы көннәр кала. Быел без бөек җиңүнең 81-нче еллыгын каршылыйбыз. Бәйрәм алдыннан Түбән Камада батырлар юлы буйлап автомото йөреше оештырыла. Күркәм гадәткә үрелде. Дистәләгән берәмлек техника колоннасы бөек ватан сугышы кырларында һәлак булган якташларыбызның туып үскән авылларына юл тота. Мотоциклчылар, автомәктәп курсантлары һәм урта махсус уку йортлары студентлары барлыгы 100дән артык кеше. Бу хакта алдагы видеоязмада. Автомото йөріштә катнашучыларны ветераннар советы рәисе Григорий Китанов сәламли. Старт алдыннан гадәт буенча җиңү монументы янында тантаналы митинг оештырыла. Анда хакимият вәкилләре, студентлар һәм укучылар катнаша. Алар сугыш кырында ятып калган якташларыбызны 1 минут тынлык белән искә алып, һәйкәлгә чәчәкләр салалар. Дистәләгән берәмлек техника юлга кузгала. Мотоциклдан алып йөк машинасына кадәр. Максатлары бөек ватан сугышында батырлыклары белән аерылып торган якташларыбызның туып үскән авыллары буйлап сәяхәт кылу. Беренче булып автоколонна Прости авылына тукталачак. Монда Советлар Союзы герое Никита Кайманов туган. Соңыннан автомото йөріштә катнашучылар Кайынлы, Смыловка, Ялантау, Иске Чишмә авылларына юл тотачак. Түбән Кама районыннан сугыш кырларына 8000 кеше чыгып киткән. Шуларның яртысы өйгә кире кайтмаган. Кайгылы хәбәр. Түбән Каманың мактаулы гражданины Рафаэль Глянцны соңгы юлга озаттылар. Хушлашу мәрәсименә йөзләгән кеше җыелды. Беренче төзүченең туганнары, дуслары, хезмәттәшләре һәм шәһәр җитәкчеләре. Рафаэль Григорьевич Түбән Камага 1961 елда күченеп килгән. 26 яшьлек белгеч шәһәр төзелеше өчен оештырылган 46-нчы төзелеш монтаж идарәсенә баш инженер итеп билгеләнгән. 64 елда нефть химиясе комбинаты директоры Николай Лимаев аны торак төзелеш буенча урынбасар вазифасына эшкә чакырган. Рафаэль Глянц легендар шәхес. Аның җитәкчелегендә һәм катнашында торак йортлар, мәктәпләр, балалар бакчалары, хастаханәләр, боз сарае һәм башка бик күп объектлар төзелде. Ул мәңге безнең йөрәкләрдә дип белдерде Радмир Биляев. Рафаэль Григорьевичка 91 яшь иде. Соңгы 4 ай эчендә Түбән Камада 66 янгын булган. Бу узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда 38%-ка кимрәк. Төп сәбәпләр арасында ут белән саксыз эш итү, мичләрне һәм электр җиһазларын дөрес кулланмау. Янгын чыгу очракларын булдырмау максатыннан шәһәрдә торак профилактик операциясе үткәрелә. Ул халыкка янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен тагын бер кат исләренә төшерүгә юнәлдерелгән. Шулай ук Түбән Камада 11 майга кадәр янгын куркынычсызлыгы режимы гамәлдә. Ул вакытта коры үлән һәм чүп яндыру тыела. Тәртип бозучыларына штраф көтә. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Җыр, бию, театр сәнгатендә шулай ук төрле уен коралларында башкару сәләтләрен күрсәттеләр. Түбән Камада студентлар язы фестиваленең җиңүчеләре билгеле. Быел гала-концертта 10 уку йортыннан 150-гә якын студент катнашты. Чара 3 тарихи вакыйганы кулачлый. Россиядә халыклар бердәмлеге, Татарстанда хәрби һәм хезмәт батырлыгы елы һәм Түбән Каманың 60 еллыгы. Яшьләрнең чыгышларын бергәләп карыйк.
Әйтерсең лә шын артистлар халык иҗаты йорты сәхнәсендә Түбән Каманың төрле уку йортлары студентлары чыгыш ясый. Яшьләр, булачак төзүчеләр, укытучылар, табиблар бүген алар тамашачыга иҗади сәләтләрен күрсәтәләр. Дәфтәремә яңа тарихымнан искермәс сүз эзләп йөдәдем. Кинәт сөям дидем. Иске сүздән ут эченә керде йөрәгем. Шушы сүздән төзелеш краннары йөз кубызда гүя уйнады. Түбән Камада студентлар язы фестиваленең гала концерты узды. Бәйгедә 10 уку йортыннан 250-гә якын студент катнаша. Бүген сәхнәдә иң-иңнәр чыгыш ясый. Фестиваль 3 тарихи вакыйганы кулачлый. Россиядә халыклар бердәмлеге, Татарстанда хәрби һәм хезмәт батырлыгы һәм Түбән Каманың 60 еллыгы. Студентларны Түбән Кама мэры котлый. Радмир Биләев билгеләп үткәнчә, яшьләр өчен шәһәрдә эшләргә һәм иҗат итәргә мөмкинлекләр бар. У нас прекрасная малая родина. Безнең ватаныбыз да, шәһәребез дә матур, барыбыз да бер гаилә. Бездә иң сәләтле яшьләр. Бу алкышлар сезгә ди чыгышында Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Түбән Кама мэры Радмир Биләев. Гран-прины Евгений Королев исемендәге политехника көллияты студентлары яулый. Беренче урында педагогика көллияты, икенче Николай Лимаев исемендәге нефть-химиясе һәм нефть-эшкәртү көллияты, өченче урында транспорт инфраструктурасы көллияты белән Тимирязев исемендәге Казан инновацион университетының Түбән Кама филиалы. Түбән Кама районының Майская Горка авылында күптән көтелгән вакыйга. Яңа мәчетнең беренче нигез ташы салынды. Тантанада Түбән Кама районы имам мөхтәсибе Салих хәзрәт Ибрахимов та катнашты. Күркәм гадәт буенча авыл халкы әлеге вакыйга шатлыгын уртаклашу һәм дуа кылу өчен җыелды. Майская Горка авылы имамы Нәфис хәзрәт Каюмов белдерүенчә, документларны әзерләгәндә төзелешне оештыру белән шөгыльләнәчәк инициатив төркем формалашкан. Мәчетне иганәчеләр акчасына төзергә ниятлиләр. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безне тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Хәерле кичләр сезгә.